Ә хәзер мин сезгә дәресебезнең практик өлешенә күчәргә тәкъдим итәм. Укучылар, үзегез табигатьтә, телевизордан яки картинада күргән тигезлекләр турында исегезгә төшерегез. Алар нинди тигезлекләрдә урнашкан? Ә хәзер туган ялыгызда очраткан тигезлекләрне кагаз битенә ясап карагыз. Алга таба тест. Җавапларын билгеләп барыгыз. Беренче сорау. Без яшәгән шәһәр нинди тигезлектә урнашкан? А. Көнчыгыш Европа яки Рус тигезлегендә. Б. Көнбатыш Себер тигезлегендә. В. Урта Себер яссытаулыгында. Икенче сорау. Рус җиренең таш билбавы дип кайсы тауны атаганнар? А. Кавказ. Б. Камчатка вулканнары. В. Урал. Өченче сорау. Россиядә иң биек таулар. А. Саян таулары. Б. Кавказ таулары. В. Алтай таулары. Дүртенче сорау. Эльбрус тауының иң биек ноктасы А. 4562 метр. Б. 5462 метр. Һәм В. 5642 метр. Бишенче сорау. Дөньядагы иң зур тигезлек А. Көнбатыш Себер тигезлеге. Б. Көнчыгыш Европа яки Рус тигезлеге. В. Урта Себер яссытаулыгы. Алтынчы сорау. Урта Себер яссытаулыгы тигезлеге бүтән территориясе белән нинди зонада урнашкан? А. Салкын. Б. Эссе. Дөрес җавапларны хәзер экраннарга карап тикшерәбез. Укучылар, 4нче бирем тауның һәм калкулыкның итәген, битен, очын билгеләгез. Укучылар, дәресебез шуның белән тәмам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр.